Биектау районының Шигали бистәсе бу. Бер көтү эт безнең иҗат төркеменә дә килешкә ташлана язды. 42 яшьлек Руслан Хөсәйновны да 2 көн элек алар тешләгән. Он шел домой с магазина. Этләр иреме кибеттән кайтканда очраган, арттан ташланганнар, якын тирәдә кешеләр булмаса, белмим нишләр иде. Алар этләрне куып җибәргән, иремнең кулларына, аякларына зыян килгән. Ират хастаханәгә мөрәҗәгать итә. Хәзер аның кул аяклары бәйләнгән һәм ул ярты ел дәвамында котыру чиренә каршы укол кадатырга тиеш. Бу этләр кешегә беренче тапкыр гына ташланмый ди Шигалидә яшәүчеләр. Сукбай этләр монда елдан-ел күбәя икән. Пару недель назад ребенок поехал на велосипеде в магазин. Берничә атна элек балабыз велосипедта кибеткә китте. Кайтканда аңа эт ташланган, көч хәл белән качып котылган. Ул этләр белән нәрсәдер эшләргә кирәк. Алар үтеп барган бөтен машиналарга, кешеләргә ташлана. Ишек алларына кирип йөриләр, тавыкларны тоталар. Менә әле күршебезнең ничә тавыгын, 17 тавыгын булып чыгып китте тоже. 2020 елдан Россиядә хайваннарга карата җаваплы мөнәсәбәт турында закон гамәлдә. Аның буенча сукбай этләрне атарга да, башка юллар белән үтерергә дә ярамый. Яңа закон урам этләрен тотарга, приютка илтергә, анда стерильләштерергә һәм яшәгән урынына илтеп куярга куша. Моның белән махсус оешмалар шөгыльләнә. Һәр район шундый оешмалар белән бер еллык килешү төзергә тиеш. Без Шигали авылын үз өчен алган Семиозерка авыл җирлегенә мөрәҗәгать иттек. Договор вот на отстрел или отлов как-то он вообще... Это только с исполкома Высокогорского района заключен договор. Без ачыклаганча, Биектау районының махсус оешма белән сукбай этләрне тоту буенча килешүе булган, әмма ул 12 апрельдә гамәлдән чыккан. Ни өчен аны озайтмаганнар? Хәзер җавапны тикшерү комитетында бирергә туры киләчәк. Үз эшеңә салкын карау һәм куркынычсызлык кагыйдәләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү маддәләре буенча җинаять эшләре ачылды. Следствие полагает, что нападение собак на мужчину стало... Тикшерүчеләр фикеренчә, район хакимиятендәге һәм Татарстан ветеринария идарәсендәге затлар үз вазифаларын тиешенчә үтәмәгән. Алар сукбай этләрне тоту белән шөгыльләнергә тиеш иде. Менә баланы үтергәндер талап. Ә монысы инде Башкортстанның Ушалы районы. Биредә берничә көн элек сукбай этләр урамда уйнап йөргән 4 яшьлек малайны талап үтерде. 4 аяклы дуслар иң кискен проблемаларның берсе булып кала бирә. Көн саен ишетелеп торган коточкыч хәлләр моңа шаһит. Узган ел Татарстанда гына да 10 меңнән артык кешегә этләр ташланган. Илгиз Шәкүров, Юлия Гоголева, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.